Хәерле көн, дуслар. Менә мин Минзәләдә. Монда инде без менә бик оста бер актриса белән күрештек. Илсинә Миннемуллина. Минзәләнең татар драма театрында уйный. Менә без инде килеп җиттек. Бик матур әйберләр эшли. Сез кәләпүшләр, түшлекләр, тагын нәрсәләр эшлисез? Чулпылар. Түшлекләр. Ага, бу бөтенесе инде теге татар милли әйберләре. Әйе, бизәнгечләре, киемнәр. Әй, бизәнгечләр. Нәрсәгә шуны эшләргә уйладыгыз соң? Бу нәрсәдән килеп чыкты? Каян эшли башладыгыз? Ну, кайчан, точнее? Э, мин инде үзем э, алып баручы да. Э, без туйлар, юбилейлар да алып барабыз. Шуңа күрә миңа образ кирәк иде. Шул образга мин үземә үзем ясадым беренче булып. Ә, кул эшләренә килгәндә, инде мин кечкенәдән үк андый эшләргә бик оста. Шуңа күрә миңа ә, кул эшләренең ә, менә кайсы ягыннан гына ә, алсак та, миңа бер кыенлыгы да. Мин бөтен әйберне үземә үзем ясыйм. Ну, сез моны бөтенесен дә үзегез эшлисез инде. Әйе, бөтенесен дә үзем. Башыннан ахырына кадәр. Әйе, ирем дә булыша. Ә, ул да булыша. Әйе, әгәр дә авыррак кисәргә, тимерләрне кисәргә кирәк икән инде. Ну, ирегез дә булышкач, димәк, ул да иҗат кешесе була инде. Иҗат, ул иҗат кешесе. Чөнки иҗат кешесе булмаса, аңларга бик авыр. Әйе, әйе, иҗат кешесе. Менә монда шушы әйберләр инде, әйеме? Әле бу бөтенесе дә түгелдер? Юк, бу калганнары гына инде. Менә монысы әле ясалып бетмәгән. Бу заказ ясала. Бу нәрсә инде бу түшлек әйме? Бу түшлек. Әйе. Заказ бирәләрме мондый әйберләргә? Бирәләр, әйе. Заказлар гомумән күп, җитеш кенә. Юк, ә бу заказларны кемнәр бирә? Аларга нәрсә өчен кирәк бу әйберләр? Ниндидер бәйрәм өченме ул? Алар, э, алар инде тоже иҗады, иҗади кешеләр. Әйе. Э, бәйрәмнәргә, концертларгадыр дип уйлыйм инде, авыл кешеләре менә авыл клубта эшләүчеләр инде э, күбрәк. Заказ бирәләр моңа, әйеме? Заказ бирәләр, әйе. Ага. Ә сез моны берсен күпме эшлисез соң? Озак вакыт китәме? Бу бит инде теге бик теге игътибар кирәк моңа. Нечкә эш дип әйтимме соң инде? Әйе инде, әйе. Әгәр дә менә бу бисерлар белән чигелеп эшләнсә, аңа күбрәк вакыт китә инде. Ә чулпыларны без ирем белән икебез эшлибез. Ул кисә. Эшләрне ничек бүлешәсез? Сез нәрсә эшлисез, ул нишли? Ул авыррагын эшли инде. Шушы тимерләрне кисәме? Әйе, ул кисә. Кисә, ялгый аның эше. Бу үзе бер зур тимер инде, әйеме? Әйе. Ә менә бу бизәкләр ничек ясала соң аның? Э, алар үзләре махсус ясалган, без аны заказ итәбез. Э, татарский орнаментларга ошап торган э, узорлар. Ә, моның тимере шундый була инде. Шунлай ясалган ул. Без аларны кисәбез. Ә сез инде бу эчендәге әйберне эшлисезме? Бу нәрсә соң? Бу ташмы соң бу? Бу таш. Нәрсә таш ул? Бу натуральный таш. Шушы натуральный таштан эшләнә инде. Әйе, әйе, натуральный таштан. Шушы Кемнәргә нинди кирәк, төсләрне дә үзгәртәбез менә. Кемнәргә нинди төс кирәк, ташларның инде үзгәртәбез. Ә, моның төсе башка төрле буламыни әле? Булырга, булырга мөмкинме? Булырга мөмкин, әйе. Кемне, кемдер яшелне сорый, кемдер караны сорый дигәндә, кемдер кызылны сорый. Әйе. Болары миндә менә махсус, болары үземдә калганнар гына. Сезләр моны гел алып баралар, әйме? Әйе, чулпыларны алып баралар. Алар бик күп иде. Ул хәзерге хәзер вакытта шул хәтле кирәк әйбер микән соң? Хәзер бит инде теге чулпылар интеп йөрүче кешеләр дә юк. Э, сәхнә, сәхнә өчен инде ул алалар, сәхнә өчен. Ага. Шул Минзәләдә генәме или башка шәһәрләрдән дә бармы? Башка җирләрдән алалармы? Э, менә күптән түгел генә күргәзмә булды безнең э, Минзәләбездә. Аны зурлап үткәрделәр район. Менә шунда мине дә катнашырга чакырдылар. Хәтта Алабугадан да менә алып киттеләр. Мондый чулпыларны күргән. Сез моның белән мондый әйберләр бит бик сирәк дип әйтимме соң инде теге. Әйе. Түбәтәйләрне хәтта күргәзмәләрдә сез күп катнашасыз инде алайса, Катнашабыз, әйе. Түбәтәйләр дә менә Мәскәүгә дә алып киткән түбәтәйләрем булды. Ана сезнең Минзәлә түбәтәйләре Мәскәүдә йөри инде. Әйе. Аны күчтәнәчкә дип алып киттеләр инде бүләк итеп. Шул күбрәк күбрәк бүләккә дип алалар инде, димәк, бу. Әйе инде, истәлек өчен Кемдер алып бара икән түбәтәйләр. Сез моның бу әйберләрен, теге бизәкләрен тегәсезме инде? Ничек ясыйсыз моны? Әйе, болар ябыштырыла да, тегелә дә. Шулай төрле формада эшлибез инде. Бу тимерләрне э, ирем кисеп бирә. Э, чигеп ясалган түбәтәйләрем дә бар, алар берсе дә калмады инде. Монда күрсәтергә юк алар. Алар бик күп инде уже чигелгән түбәтәйләрем дә. Алып бетерделәр. Аларны сразу алалар. Алар бик популяр ахры, әйме? Алай булгач. Шулай дип уйлыйм инде, миндә, димәк, чигелгәннәр күбрәк ошыйдырдыр дип уйлыйм инде. Ә сез моның белән кайчан шөгыльләнә башладыгыз соң? Кайсы? Теге менә нәкъ менә шушы эш белән инде. Башта үзем өчен генә, махсус үзем өчен генә эшли идем. Хәзер 6-7 еллап бардыр инде, кеше өчен дә ясыйм. Ә, күп инде, 6-7 ел инде өйрәнеп беткәнсездер инде теге бөтенләй. Хәзер бик шөгыльләнергә дә вакытым юк, чөнки без ха кибетләр тотабыз, без кибетләр белән күбрәк эшлибез. Әле кибет тотасызмыни? Әйе. Нәрсә сатасыз? Без Пешерү өчен кирәкле яраклары сатабыз инде. Все для кондитера дип атала инде урысча әйткәндә. Кемнәр тортлар пешерә, кемнәр тәмлүшкәләр пешерә, безнең кибеттә менә шулар сатыла инде. Мин үзем дә тортлар ясыйм. Әйе. Кибетне, кибетләрне нәрсә өчен булдырдым? Чөнки ул товарларны алу кыен. Минзәлә, Минзәләдә ул бөтенләй дә юк. Ул районнарда бөтенләй дә юк ул кибет. Әйе. Безгә аның өчен каядыр барырга кирәк. Ә мәсәлән, тортлар пешерәсе килә, ул юк. Мин әйтәм, тукта әле, юк бит бу. Әйе. И шуннан менә әле ул район җирләрендә мин ачып җибәргән кеше миндер әле ул беренче. Ул хәзер башка районнарда ачыла башлады. Кеше башта курыккандыр ачырга, потому что бөтен кеше дә пешерми. Ул булырга может 10-15 кеше районда тортлар белән шөгыльләнә торган кеше. Шулай бит инде, бөтен кеше дә бит пешерми. Аның өчен махсус укырга кирәк, кемдер укып та тормый инде. Тортлар пешерәсеңме соң? Заказларга ясыйм, әйе. Каян вакыт җиткерәсең? Әле бит сез театрда да эшлисез бит. Э, театрда да эшлибез инде. Э, беләсезме нәрсә? Мин гомумән телевизор карамыйм. Э, интернетларда теге хәзер бит менә Инстаграм бик күп вакытны ала. Шулай бит инде. Мин аны кеше карап утырганым юк. Әгәр дә э, телевизор карасаң, инстаграмнарда һәрбер кешене тикшереп утырсаң, аңа минем дә вакытым булмас иде. Мин э, тик кенә караватта да утырып, менә диванда мин утырып тора торган кеше түгел, гомумән. Миңа нәрсәдер эшләргә кирәк. Әгәр дә аларны эшләмәсәм, минем җаныма нәрсәдер җитмәгән кебек, миңа авыр тик утыру. Шуңа күрә җитешәм инде мин. Э, Аллаһ, Аллаһның бүләгедер дип тә уйлыйм, миңа һәрбер яклап, әз-әзләп кенә биргән. Ул Күп итеп бирмәгән аны миңа. Менә Әйе. шуның белән генә шөгыльләнеп мин таныла торган кеше дә түгел. Әйе. Әмма ләкин һәрбер эшнең менә әз-әзләп кенә биргән. Миңа 50% бирелгән ул. Бәлки аларны булдырыр өчен миңа аларны укысам, бәлки мин профессиональ рәвештә дә аның белән шөгыльләнә алыр идем. Э, теге укылмагач, нитмәгәч, теге үз белдеклегем белән генә үземнең теге әлбәттә аңа теләк тә кирәк, ярату да кирәк. Әгәр дә теләк, ярату юк икән, боларның берсен дә эшләп булмый. Ә сез монда театрда нинди рольләрне белән башкарасыз соң? Нәрсә, гомумән теге нәрсә Төрле белән рольләр. шөгыльләнәсез бит соң инде? Әйе инде без төрле образлар иҗат итәбез театрда 13 ел инде 13 елда хезмәт эшлисез, итәм, әйеме? 13 ел, әйе. Төрле образлар уйнарга туры килде. Төп рольләрне дә башкарабыз, әкиятләр дә уйныйбыз, тискәре рольләр дә Шуңа уйныйбыз, әйтәм Аллага бит инде, шөкер. ничек каян вакыт табып бетерергә була? Кибет тә тотарга кирәк, торт та пешерергә кирәк, менә шулпалар да ясарга кирәк. Әйе. Ирем Каян белән, каян җыеп ирем белән бетерәсең? икебез инде. Менә бүген мин э, кичә кайтып киттек. Мин бүген иртән дүрттә генә йокларга яттым. Мин уже җиденче яртыда кызымны мәктәпкә җибәрдем, баламны садикка җибәрдем. Эшкә килдем мин бүген Сез шулай. ике балагыз бар, әйе? Ничә сәгать йок, менә ничә сәгать кенә йоклаган. Әйе шул, әле ике балагыз бар икән әле. Ике бала бар, берсе бәләкәй, берсе Әйе. укый. Алар белән дә шөгыльләнергә кирәк әле. Рәсемнәр дә ясыйм. Менә э, теге кайчак, кайвакыт боларның берсе белән дә шөгыльләнәсе килми. Ул бит менә күңел халәте. Шулай инде, әйе. Әгәр дә син аны мәҗбүр эшләп булмый бит. Менә күңел халәте миңа көннәрдән бер көнне менә рәсем ясарга тәкъдим итә. Мин бик матур итеп рәсемнәр дә ясыйм. Э, мин үземә э, кием эскизлар ясыйм. Менә аның белән дә шөгыльләнә алыр идем. Мин теге аның 80 процентын гына беләм. Мин укымаган аңа. Процентларын каян беләсез? Потому что теге э, үзем үлчим, үзем үзем ясыйм эскизлар, менә киемнәр, минем бөтен дә алып баручы киемнәре минем бөтенесе үзем уйлап чыгарылган. Мин эскиз белән тегүчегә алып барып бирәм. Мин уже әзер әйберне тапшырам. Аларга җайлы, үлчисе дә юк. Мин бөтен әйберне үзем эшләп алып барып бирәм. Аларга теге чыгарып кына бирергә кирәк инде. Аларга уже тегә. Мин тегә дә алам. Минем машинам гына юк, тегерим дә мин. Машинам юк. Спортны да нык яратам менә. Миңа һәрбер яклап әзерләп кенә Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Чаңгыда шуасызмы? Э, шахмат та уйныйм, теннис та уйныйм. Мәктәптә укыган вакытта әйтәм бит, нинди спорт төре бар, мин аның бөтенесенә йөри идем. Чаңгы ярышларына да йөрдем инде мин, районга хәтләп баралар, йөгерешкә дә инде теге әйтәм бит, ниндидер Аллаһның ниндидер әзәзләп кенә бирелгән әйбере. Төпләп бирмәгән миңа бер әйберне дә. Сез бит инде милли әйберләр ясыйсыз, әйеме? Ә гомумән милләтне саклап калыр өчен бу нәрсәнең булса файдасы бар дип уйлыйсызмы теге? Инде нәтиҗәсе бармы, әһәмияте бармы моның? файдасы бар дип уйлыйм. Шуңа күрә минем үземнең теләгем дә теге безнең бит инде милләт бизәнгечләре, киемнәре, алар гомумән матур, үзенчәлекле алар. Шуңа күрә югалмасын иде. Минем шуңа күрә менә алып барганда да бит инде мин бит инде бүтәнчә дә алып бара алам. Әйе инде. Әмма ләкин мин 50 кешегә алып бараммы, 100 кешегә алып бараммы, 150 кешегә алып барган чаклар да була. Мин үземне менә шушы татар милләтенең киемнәре һәм бизәнгечләре белән кешеләр арасында мин чыгыш ясыйм. Кешегә ошыймы соң мондый кием белән теге чыккачтын алып барышлар? Әйе, инде үзенчәлекле. Миңа хәтта Башка кием ки дип әйттеләрме теге? Юк, әйткәннәре юк. Беркайчан да әйткәннәре юк. Үзенчәлекле, син истә каласың дип киресенчә миңа әйтәләр менә. Менә ансы да сөендерә, потому что Бу бер үзенчәлек бит инде. Үзенчәлек инде. Хәзер бит алып баручылар бик күп, кая карама алып баручылар. Алып баручылар бик күп, игътибар итеп барам мин аларга, тик карап та барам. Берсе дә менә шулай иттереп чыгып туйлар, юбилейлар алып барганын берсен дә күргәнем юк. Махсус ниндидер концертларда алып баралар, телевидение өчен, аларны алып баралар, сүз дә юк. Ә менә кеше үзе өчен алып барган очракта мин болай киенгән кешене күргәнем юк. Ә бу Ә мин алар арасында үзенчәлекле дә булып торам. Ә менә бу милләтне саклап калырга менә нәрсә эшләргә кирәк соң алай булгач менә теге күбрәк шушындый әйберләргә әһәмият бирергәме, яисә башка төрле юнәлешләр буенча да эшләргәме? Әһәмият тә бирергә кирәк, һәм дә инде үзебезнең татар телендә саф татарча камил итеп сөйләшергә кирәк дип уйлыйм инде мин. Сез өйдә татарча сөйләшәсезме? Әйе. Балалар татарча беләме? Татарча камил беләләр алар. Менә кызым бер көнне түшәм ди. Әни, кара әле түшәмдә нәрсәдер бар ди. Мин әле үзем дә түшәмне әйткәнем юк. Мин шаклар каттым. Әле ул менә быел җәй көне булды шулай. Без үзебез татарча сөйләшәбез. Рус сүзләре дә кереп китә, потому что ул теге ничектер без аңа үзебез игътибар итмибез. Мин аны теге гаепләп тә әйтмим инде теге. Әмма ләкин без татарча сөйләшәбез ирем дә, үзем дә. Без бит авылда үскән балалар. Миңа үземә кыен әле урысча сөйләшергә, миңа күбрәк җайлы татарча сөйләшергә. Шулай инде, әйе, татарча сөйләшеп үскәч. Мин теге бик аңлап бетермим. Минем балам татарча белми дигәнгә мин аңлап бетерә алмыйм. Ничек инде син үзең татар гаиләсендә, или синең, или ул балаларның әтисе урысча сөйләшә, яки әнисе. Икесенең берсе. Монда бүтән Шуңа күрә урысча сөйләшергә мөмкин. Әйе. Или алар икесе дә үзләре урысча сөйләшә. Димәк, монда мәктәпләрне, бала бакчасына гаепләү булмый инде. Булмыйдыр дип уйлыйм, чөнки менә минем кызым әйтеп торам бит, комил белә. Ә ул мәктәптә бит урысча укый. Алар урысча аралашалар. Урысчаны да әйбәт белә мин. Мин аптырыйм, минем кызым урысчада да акцент юк, татарчада да юк. Менә алай да була икән бит. Менә ничек әйме? Әйе, минем үземнең урыс телемә акцент бар, мин теге аннан оялмыйм да. Ә менә без авылда үстек. Ә менә кызым бит инде Минзәләдә, район кешесе бит инде, шәһәр тибында бит инде. Алар ике телне дә белә. Нишләптер. Мин шуңа нык сөенәм инде. Әмирем дә теге урысча сөйләшеп йөргән була инде ул садикта, чөнки әле ул анда үзен күрсәтә. Ул да урысча белә. Аңа кызык. Ә нидә, өйдә без бөтенебез дә, дүртебез дә татарча сөйләшәбез.